Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Төзелеш туктап калган йортлар саны 1-гә кимиячәк. 19-07 бинасын сүтергә кирештеләр. Бу урында нәрсә төзелер? Грипп белән авыручылар саны арту, прививка ясау һәм башкалар. Мэриядә аппарат киңәшмәсе узды. Яршалыда төзелеш туктап калган йортлар саны 1-гә кимиячәк. Яңа шәһәрнең 19-07 проблемалы бинасын сүтү эшләренә кирештеләр. Әмма бу җир буш кала алмый. Бу урында нәрсә төзеләчәк, безнең материалда. 1907 объекттын җимерүнең иң кызган вакыты. Төзүчеләр сүзләренә караганда, бина озак еллар дәвамында тузган, күп нәрсә яраксыз хәлгә килгән, әмма ул үз вакытында намус белән төзелгән, шактый нык булып чыккан. Демонтаж эшләр этаплап алып барыла. Әйтик, махсус техника бетон плитәләрне әйбәтләп тикшерә. Сначала демонтируются плиты, чтобы непосредственно добраться до металлоконструкции. И срезается металлоконструкция, и происходит такой демонтаж всего здания поэтапно, начиная сверху. Активистлар күп тапкырлар ташландык бина мәсьәләсен хәл итүне сораган. Чаллылар сүзләренчә, төзелеп бетмәгән бина күп еллар күңел ачарга яратучыларны, бигрәк тә балаларны җәлеп иткән. Аның эше куркынычсыз түгел. Шундый хәлләрнең берсе чак кына бәхетсез очрак белән тәмамланмый калган. Бер яшүсмер тигезлекне саклап кала алмыйча астка егылып төшә. Ул исән кала. Там собирались какие-то компашки. Но мне кажется, такие места надо убирать. Они как уродуют вид города. Для маленьких детей, подростков, наверное, да, потому что они постоянно залезали на крышу здесь, разводили костры, бегали, прыгали вот оттуда. Конечно, опасно. Я еще в детстве тут пацаном лазил. Тут, конечно, стройка, это сколько лет уже стоит. Пусть лучше какое-то здание построить. Бу бушлыкта торак йортлар төзеләчәк дип планлаштырыла. Тик чаллыларны хәзерге вакытта демонтаж эшләре барган территорияның әйләндереп алынмавы борчый. Алар балалар белән гадәттән тыш хәл кабатланудан куркалар. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Белем бирү учреждениеләрендә куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү, ОРВИ һәм грипп белән авыручылар саны арту, прививка ясау. Бу һәм башка темалар мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында яңгырады. Толырак мәгълүмат алдагы материалда. Пандемия башланганнан бирле шәһәрдә яңа коронавирус инфекциясының 27416 очрагы теркәлгән. Ярчалыда саннар республиканың уртача күрсәткечләреннән 3%-ка күбрәк. Салкын тию авырулары шул исәптән грипп белән авыручы саны да арткан. В лечебных учреждениях также продолжается вакцинация против новой коронавирусной инфекции, против гриппа. Вакцина в наличии имеется, утрикс, грипп и также против новой коронавирусной инфекции. Работа лечебно-профилактических учреждений в штатном режиме. Шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бәриев сәламәтлек саклау идарәсен һәм хезмәт коллективлары җитәкчеләрен гриппка каршы вакцинация эшен көчәйтергә чакырды. Новый вирус гриппа, так называемый свиной вирус, он больше известен своими осложнениями после заболевания. Если вовремя не лечить, это разные пневмонии до 70%. Бронхита до 25% случаев дает осложнение. Тиздән яңа елда җитә, димәк, белем бирү учреждениеләрендә яңа ел бәйрәмнәре уздырылачак. Наил Мәгъдиев биналарга үткәрү режимын катгыйландыру кирәклеген искәртте. Четко есть регламент, порядок посещения родителями новогодних утренников и елок, так, да? Об этом порядке они должны знать. Во сколько они должны приходить? Во сколько и в каком порядке они должны размещаться, во сколько они должны покинуть учреждение. Мэр янгынга каршы куркынычсызлык турында да искә төшерде. Алилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ярчалыда армия маскировка шелтәрләрен үрү буенча тагын бер цех ачылды. Алар махсус хәрби операция зонасында булган хәрби хезмәткәрләр өчен кирәк. Камуфляж кыш очышы биеклегеннән сизелмәсен өчен техниканы яшерү өчен кулланылачак. Ул шулай ук окопларны һәм позицияләрдә торган сугышчыларны маскировкалау өчен дә файдаланыла. Маскировка шелтәрләрен гадәти балык тоту ятмәсеннән ясыйлар. Ул тугыма кисәкләреннән үрелә. Бу хакта волонтерлар сөйләделәр һәм үрү процессында күрсәттеләр. Спасибо огромное каждой из вас за то, что вы отозвались, за то, что вы отложили все свои дела,
Волонтер Татьяна Трупникова күз яшьләрен тыя алмый. 2 атналык ул шакыру белән чыга. Активист махсус хәрби операция зонасында булган сугышчылар өчен маскировка шелтәрләре ясарга әзер фикердәшләрен җыя. Аның шакыруына 3 дистә кыз бергә эшләргә теләк белдерә. Кто, кроме нас, все равно когда-то, кому-то это все равно придется делать. И мы хотим, чтобы защитить наших солдат, наших ребятишек, мальчишек молодых, юных. Бу нәкъ менә зур маскировка шелтәре. Мәсәлән, ул танкны каплаячак. Уру техникасы да төсләре кебек үк аерылып тора. Җәй көне яшел төс, көзен ком, сары, кызгылт сары, кызыл төсләр өстиләр. В более южных регионах необходимы другие маскировочные сети. Это проталина, так называемая, да? Когда мы создаем имитацию таких проталин на снегу. Темно-зеленые цветовые пятна, они закрыты снегом. Ләкин әлеге волонтерлар маскировка шелтәрләренең кышкы вариантын үрәләр. Алар ак төстә. Безнең төшерү төркеме Автозавод районы администрациясе башлыгы Венер Харисов белән бергә шулай ук күренми торган ятмәләрне бәйләргә тырышты. Әйтергә кирәк, бу катлаулы эш түгел. Беренче тапкыр шушы волонтерлар кырында менә шушы сетканы тегәм. Маңа хәтле мондай сетка теккән юк иде. Аллага шөкер. Менә дөнья булгач барсы да йөрергә туры килә. Күрше кабинетта пехота өчен маскировка шелтәрләре үрелә. Алар кечерәк позицияләрдә сугышчыларны яшерү өчен эшләнгән. Хәрби хезмәткәр үзендә һәм тагын 3 иптәшен яшерә алачак. Волонтерлар белдергәнчә, аларга ярдәмгә килергә әзер активистлар да кирәк. Барлык теләүчеләрне дә 2704 адресы буенча көтәләр. Азилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Ярчалыда балык муллыгым, кызыл улдык, ак балык, данлыклы ерак көнчыгыш корешкасы һәм чавыча. Грин сәүдә үзәгендә беренче катта яңа ел алды сәүдә ярминкәсе ачылды. Камчатка балыгы һәм улдыгы чалыларның иң яраткан павильоннарыннан берсе. Нинди рус бәйрәме улдыктан бутербродларсыз һәм коймакларсыз гына үтсен ди яңа ел бигрәк тә. Камчатка деликатеслары күзләр өчен бизәк, әтәме телеңне йотарлык. Эре бөртекле сусыл, ачык төстәге улдык. Камчатка продуктларында консервантлар юк, улдыкка бары тик тоз гына кушыла. Супер! Ждали очень долго. Заказали гости, чтобы была на столе вкусненькая рыбка. Вот теперь будем довольствоваться кушать. Чем вам нравится чавыча? Какая на вкус? Скажите. Ой, обалденная. Обалденно, как сало, девчонки. Такая вкуснятина. Камчатка балыгы һәм улдыгы сәүдә ярминкәсе бу юлы шаулар өчен салкын һәм кайнар ысул белән ысланган балык продукциясының 35тән артык төрен алып килгән. Сатып алганнан соң балыкны туңдыргыч камерага куярга мөмкин. Дөрес өйрәткән очракта продукция тәм сыйфатларын югалтмаячак. Хит продаж у нас чавыча, царица лососевых рыб. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. В ассортименте есть таймень, клыкач, белорыбица, палтус, тунец, белуга. Очень большой выбор у нас. Очень хорошая икра у нас, прям крупнозернистая, к новогоднему столу. 18 декабрьга кадәр барлык шоуларның һәм шәһәр кунакларының Камчатка деликатесларының төрлелеген бәяләү мөмкинлеге бар. Сәүдә ярминкә Грин сәүдә үзәгендә беренче катта эшли. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Сатып алдым кэшбэк, сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 12 по 17 декабря. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. Внимание! Грандиозная распродажа мебели, товаров для дома и сна в мебельном центре Соло. Все в наличии и со скидками до 70%. Стильный диван 49 990. Это реально. МЦ Соло 4110А.
Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru.